Sevan Bıçakçı bilen Әңгәмә İstanbul. Зәркән һөнәре өчен сабырлык кирәк. Вакытында күп ала ул. Бик күп нәрсәне кул белән ясарга туры килә. Зәркән булыр өчен сәләтле оста һәм рәссам булырга кирәк. Бу аермалы зур бер сәнгать. Бу бизәкләр көнкүрештә бөтен булган нәрсәләргә нигезләнеп ясалган. Алар Истанбулның мимарчылыгын, мәдәни мирасын безгә ачыклыйлар. Борынгы риваятлар Бизанс дәүләтенең мирасы да, борынгы Юнанистан мирасы да аларда сурәтләнгән. Әлбәттә, Госманлы солтанат чоры да, хәрәмдәге хатыннар сугышы да сизелә бу бизәкләрдә. Мин Истанбулда туып үстем һәм бер көнне икеләнеп калдым. Башта механика остасына укыдым, әмма ялгыш кына килеп чыккан бер вакыйга гомеремне кисәк кенә үзгәртте. 12 яшымда һөнәрне өйрәнер өчен әти мине Зәркән кәрханәсенә җибәрде. Бала чагында мин еш кына уенчыкларны сүтеп, аларны яңадан җыйдым. Хәзерге көндә миңа 38 яшь, әмма дәртем элеккеге кебек бик югары. Эшли башлаган беренче көндә булган кебек сизәм үз-үземне. Хәлем бик нык һәм күтәренкеле. Истанбул һөнәрханәләренең бик көчле гадәтләре бар һәм сине укыткан останы хөрмәт итәргә тиешсең. Элекке заманнарда Зәркәннән сез нинди белем йортын укып бетердегез дип сорасагыз, ул сезгә зур базарның университеты дип җавап биргән иде. Бу альтернатив бер уку системасы иде. Күп еллар буе мин кысык бүлмәдә эшләгән идем. Кайчакта бер кечкенә бүлмәдә бишәүләп эшли идек. Йөрер өчен бөтенләй урын калмаган иде. Хәтта һава суларга да авыр иде. Элек мин бүтән урында эшләп, бизәкләрнең модельләрен ясый идем. Озак сәгатьләр буе балдаклар ясап бик үкендем, чөнки минем фикеренчә, балдакны кигән һәр кеше аермалы бер шәхес. Бизәк кешенең дәвамы булырга тиеш, аның хылыгын ачыкларга. Бизәк күзгә ташланмаса, аның һич нинди мәгънәсе дә юк. Шул турыда бик күп сөйләргә була. 9-10 ел элек мин айрым детальләргә игътибар итеп, үзенчәле бизәкләрне ясарга булдым. Бизәкләр ясау буенча яңа бер технологияны уйлап чыгарга максатым иде. Бу Төркиягә яки Истанбулга хас күренеш түгел. Без берничә осталар белән бергәләшеп, безнең гомуми хыялны чынбарлыкка китергә булдык.
Әлбәттә, бер-ике сүз белән барысын да аңлатып сөйләп булмый. Башта хыялланып китәсең, илһам уянып китә, тарихи мәгълүматны җыю башлана. Мин бик җитди һәм югары осталы кешеләр белән бергәләшеп эшлим. Мәсәлән, каллиграфия белгечләре, рәссамнар, сынчылар белән. Аларга булачак бизәкнең тарихи нигезен сөйлим һәм шуннан соң эшкә тотынабыз. Абу-Даби иленең хөкүмәте безне үзләренә чакыргач, мин бераз горурланып та, аптырап та калдым. Без шунда барып, вакытны бушка үткәрмәдек. Эссе чүлгә барып, Абу-Даби иленең исемен аңладык. Гарәпчәдән ул Газаль хайваны яшәгән урынын аңлата икән. Шуннан соң мин бу илдә беренче кешеләрнең туплануы турында тарихи риваятны ишеттем. Борынгы заманнарда күчмә бәдәвиләр су эзләп йөргәннәр икән һәм бу җирләрдә берничә Газаль хайваннарын күргәннәр. Шул Газальләр артыннан барып, алар су тапканнар һәм шунда яши башлаганнар. Бу хикәя мине бик гаҗәпләндерде һәм Истанбулга кайтып, аңа багышланган балдакны ясарга булдым. Шуңа күрә бу балдакта сез Газаль башын һәм аның өстендә матур шәһәр урнашуын күрә аласыз. Абу-Даби иле миңа шулай тоелды. Егерме каратлы көмеш белән алтын үзенә киярлек бизәкләрне ясар өчен иң уңайлы материаллар минем фикеремчә. Никадәр озак аларны киеп йөрсәң, шул кадәр аларның төсләре матурая һәм өслеге яхшырып китә. Вакыт уза бара, аларның кыйммәте дә арта бара. Мин хәзерге заманның гәүһәрне кырлап шомартуны яратмыйм, чөнки ул ялтырау өчен генә эшләнә. Минем бизәкләр ялтырау өчен генә түгел, алар тарихны сөйләргә тиеш. Шуңа күрә бөтен вак детальләр һәм материаллар мөһим. Алар тарихны ачыкларга тиеш. Мин чик саклаучылар белән бик тиз дуслашып китәм, бигрәк тә хатын-кызлар белән. Алар һәр бизәкне бик яратып карыйлар. Аэропорт хезмәтчеләре дә мине таныйлар. Еш кына Төркиягә кайтканда, алар сораша башлыйлар. Мәсәлән, сезнең теге алмага охшаган матур балдак калдымы?